Әгерде анарға тигенек кебек иеләшмей икән бу җыр, уларны бер кашан да җырламый. Эй, әбием, мәбекәем, кояш кебек күңелең. Иң җиңел гармунда уйнар өчен суда, суда, суда йөзәләсеңме? Салават абыйның җыры бар. Су өстендә балык. Үземнең итальян булсын дип зур хыялым бар иде минем. Күңелем хаман болашак кебек яшасын, баласак җыры конкурсы. Сәлем баршағызға да эфирда қалеп тапшыруы. Біз бүгін студияда бала шақ жыры турында сөйләшәбез. Шаян ТВ шундый конкурс уздырган иде. Балалар өчен җырлар бәйгесе ул. Бүген без студияда кунакларыбыз шушы бәйгедә катнашып җиңгән һәм шушы бала шақ җырына мөнәсәбәте булган кешеләр. Хуш килдегез. Шаян ТВ каналында оештырылган балачак җыры бәйгесенең максаты татар телендә балалар өчен җырлар репертуарын баету һәм шул җырларны таныту. Беренче турда ике составта эшләүче жюри профессионаллар, әдәбият, сәнгать, музыка, педагогика өлкәсендә югары дәрәҗәләргә ирешкән шәхесләр һәм балалар, музыкаль бәйгеләр лауреатлары, Шаян ТВ каналы алып баручылары, блогерлар икенче турга аноним рәвештә 23 җыр сайлап алды. Икенче тур интернет аша Шаян ТВ сайтында тавыш бирү белән тәмамланды. Иң күп тавыш җыйган 13 җыр 3нче турга үтте. 3нче тур нәтиҗәләре буенча мәртәбәле жюри аноним рәвештә 13 җырдан 5 җырны сайлап алды. 20 август көнне 5 җиңүченең исемнәре игълан ителде. Аларның җырларына аранжировка ясалды, клиплар төшерелде. Бәйгедә җиңгән җырларны Сәйлән балалар телевизион татар җыры фестивале катнашучылары башкарды. Бу бәйгедә 18 яшьтән алып 70 яшькә кадәр авторлар катнашты. Алар арасында профессиональ һәм үзешчән композиторлар, танылган шагыйрьләр, галимнәр, фән эшлекләре, укытучылар да бар иде. Бәйгедә җиңгән җырларга аранжировка ясалды, студияда яздырылды, аны җырладылар, матур клиплар төшерелде һәм хәзер беренче клипны карап китергә тәкъдим итәм. Шул клиптан өзек. Ул тигәнәкле су буе дип атала. Аның авторы менә монда Ривка Таули музыкасы авторы һәм аны башкарган кыз Әминә дә монда Мортазина. Хәзер клипны карыйбыз. Тигәнәктә күбәләк, күбәләкне ышырмакчы, яңгыр вак-вак сибәләп. Карагыз, күбәләк! Рәхмәт. Рифа абый, менә сез бит инде бик күп җырлар авторы. Менә өлкәннәргә җыр язу һәм балаларга җыр язу нәрсәсе белән аерыла? Ничек аерыла ул? Балаларга тагын да яхшырак язырга кирәк. Чөнки балага менә бу җырны яздым, сиңа ошарга тиеш, җырлар дип әйтеп булмый. Әгәр дә анарга тигәнәк кебек ияләшми икән бу җыр, ябышмый икән ул җыр, уларны бер кашан да җырламый. Җырлый, ни өчен менә кирәк өчен генә. Аннан соң аны җырлап җырмый. Шуңа күрә менә шундый балалар өчен шундый җыр булырга тиеш, ул артыннан ияреп җырсын. Җыкларга ятканда да, җыкыдан торганда да. Шуңа күрә менә мин инде теләдем
Ләкин ул гына да түгел. Әле хәзерге заман балаларына ниндидер шундый заманча ритмда кирәк бит. Әминә хәдер җырлаучы булды, ул билгеле. Мин аны садик балаларына да тәкъдим итеп карадым инде. Ләкин Әминә кебек матур итеп җырлаучы булмады инде. Менә Әминә инде аны бөтен җирне урынына җиткергән. Утыртты тигәнлекне. Шуңа күрә менә хәзер мин уйлап утырам, Әминәгә нинди җыр язырга икән тагын дип. Менә бит. Әминә менә Рифа бин сиңа җыр язып бирәм диде. Нинди җыр телисең син? Сагыз турында. Сагыз турында. Әминә сез анда уен уйнадыгыз су буенда, клипта. Нинди уен уйнадыгыз сез анда? Кашышлы, язык салыш. Язык салыш та уйнадыгыз? Калы уйыны. О, менә бит. Хәзер балалар уеннарны белмиләр диләр име. Ә сез менә гел теге телефонда утыра диләр бит балаларны. Сез уеннар уйныйсызмы? Нинди уеннар уйныйсыз сез? Шаңгыда йөрибез, һәм тимер аякта. Гел җырлап тибер торган нинди җыр бар синең? Безгә бер нәрсә җырлап китәле кыска гына. Бик яраткан җырыңны. Өзек. Шундый матур җырлыйсың, а? Әбекәем. Әйдә, әбекәем. Балам дия безне кадерләп үстерәсең. Эй матур син әбекәем, күзләр генә тимәсен. Эй әбием, әбекәем, кояш кебек күңелең, сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Эй әбием, әбекәем, кояш кебек күңелең, сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Әминәнең әнисе бит җырчы, менә Гөлнара Габидуллина. Әминә сиңа әниең җырчы бул дип әйтәме, әллә булмады диме киресенчә? Әни әйтә, булма җырчы. Авыр ул диме? Авыр. Врач бул. Нәрсә ди? Врач бул. Врач бул диме? Ә син нәрсә дип җавап бирәсең? Врач буласым килә. Гөлнара, Әминәгә менә бу җыр килеп эләккәчтен, бу клип тәкъдим ителгәч, ниндирәк хисләр белән йөрде, ничегрәк кабул итте Әминә аны? Бу җырны әлбәттә мин иң беренче ишетүче булдым инде. Демо вариантын миңа җибәрделәр. Аннарысын башта тыңладым. Ошады. Сүзләре ошады. Аннарысын иң беренче уйладым, мен әйтәм, моңа шәп итеп аранжировка ясасаң, бу яңа сулыш алып җибәрә бу җыр. Аннарысын Әминә мәктәптә кич белән кайтып шатландырдым. Шатлана инде ул бөтен җырларга әйе генә дип тора ул. Рәхәтләнеп без бу җырга тотындык. Бер кич без бу җырны өйрәндек тә. Гөлнара, менә сезнең булачакта нинди җырлар җырлый идегез сез? Бар идеме ул булачакта? Мин үземнең кичкенә чакта без җырлый идек. Талларым, тагын нәрсә теге, уллар нәрсә җырлый, шуны җырлый идек без. Балалар бакчасында да сез нәрсә җырлый идегез? Булачак җыры бар идеме сезнең? Дөресен генә әйткәндә, минем балачак монда үтмәде. Мин җәйге каникулларда әбиләргә генә кайтадым. Мин Казакстанда тудым, яшәдем 14 яшькә кадәр. Әтиәни минем Мамадыш районныкы. Мин күбрәк рус эстраданы тыңлыйдым. Но 5 минутлык телевидение бар иде, безнең Илһам абый Шакировларны, Асаф Алиевларны күрсәтәләр. Мин инде баянда үзем уйнагач, аерылмагыз җырын бик яратадым. Лектрип баладырым. Аннарысын инде үзем татарча җырлап киттем. Менә сезнең булачакта нинди җырлар иде? Сезнең Рифа абый мәсәлән, нәрсә җырлый идегез сез булачакта? Сезнең булачак җыры мәсәлән, нәрсә күңел искә төшә сезнең? Мин бит гармонда уйнарга өйрәндем инде. Шуңа күрә иң җиңел гармонда уйнар өчен суда йөзәләсеңме? Менә анда бит күрәсең күп нотада түгел, мәсәлән, моннан әйтер. Шуңа күрә менә шундыйрак җырлар тырыштым, ләкин Халык җыры инде бу. Әйе, халык җыры. Әле менә инсафка да әйтәм, яни халык җырына мөрәҗәгать итсәң, чын мәгънәсендә син җырчы буласың. Шуңа күрә бөтен безнең балаларның беренче җырлары халык җыры булсын. Халык җыры, композитор җырлары билгеле. Композитор җырлары алар халыкныкына да әйләнеп китәләр инде. Менә әле Гөлнара белән дә сөйләшеп утырдык. Мин дә сезнең җырыгызны син кыяшлы көнем, хыялдагы энем, шуны җырлап җырлыйдым ди. Мин әйтәм, ул уллар өчен бит инде. Әйе, менә шуңа күрә Бездә уллар өчен булган җырны җырлыйлар инде. әйе, гастрольгә барабыз, киләбез. 4-5 яшьлек балалар шул җырны җырлап җырлыйлар. Балага бит ки кирәк, ки. Шуңа ни өчен сүзне башладым, чөнки балалар җыры кирәк. Менә бу конкурста, бу бәйгедә шуның өчен бит инде. Сагыйд абый, сез нәрсә җырлый идегез кичкенә вакытыгызда? Мин
Yaşakta bik tanılған жүршейім заманында. Менің тоғышымны мутация вақытында бұзып бітірділер. Шуңа халық жырын міне Урақшы қыздың қатырлымен жырлыған Әнисе. Әміне кішкене балалар үшін барды бұл вақытта жырлар yazылайды ма олған мәне сіз болашақта нендер балалар Мен жырлары? шаптыр қатырламын. Мен Фатима деген жырын жырлайын бір спектакльда. Менің әнейім Фатима есімлі болғаш. Ансы енді біздің балалар. Ол сұмырақ енді. Біздің yaşakta o жырлар жырлайын, o шақта yok енді. Дұқалық жырлары гіл біздің репертуарда бар енді. Әрбір бала енді біріншіден Абдулла Тоқайның енді гимнға, татар халқының гимнына әйленген шул туған тілін жырлай башлагандыр емесін. Чөнки мәктәптә укыганда ул җырны башкармаган бала юктыр. Аннары соң минем исемдә калган беләсезме? Теге яз җитә, тәрәзәне ачтылар, шундый менә матур җырлар безне өйрәтәләр иде. Аннары әлбәттә инде теге патриотик характерда озатып вокзаллар каршына име. Рәхмәт сезгә бик зур. Без уен дидек, җыр дидек, әйдәгез хәзер бер уен уйнап алабыз. Җыр белән бәйле. Менә бу тартмада сүзләр. Менә кайсы сүз чыга, шул сүзгә җыр табырга кирәк булачак. Кемнең күбрәк баллар җыела, шул аңа бүләк бар. Сәгать. Сәгать, беләсеңме шундый җырлар? Сәгать суга дың Муса Җәлилнең. Мәктәпкә барырга 15 минут кала. Бер балл булдыра. Ханымда. Кем сана бара безнең моны? Сандық. Сандык. Сандык дигән сүз чыкты, кем белә? Сандық жыры. Сондык деген Менә тема. Өйебезнең почмагында күптән тора бер сандык. Эчендә ниләр бар ди, без әбидән сорадык. Менә Шигырь бар. Менә шигырь бар. Киңгә расы калды. Димәк монда Менә Рифа әфәндигә сандык җыры. Дулкын. Дулкан. Ну, бу җиңел инде. Дулкын дигән җыр түгел, дулкын сүзе кергән. Әйе, дулкын сүзе кергән җыр. Дулқын деген жерде бар. Бардыр. Менә кисәк кенә искә төшми бит әле алар. Дулкыннар. Әйе. Слишком сложно для детей. Тагын бер җыр бар ие. Дулкын булып Әйе, җырлагыз бер ике ел булса да. Хәзер. Дулкын булып Су алсаң. Сағынырсың, сарғайырсың, ендалдыңнан алсаң, айқала суларығыз, шайқала суларығыз, қайсы йылдызлар астында йөргән юлларығыз. Мин кош дигән сүзне чыгардым. Кошын кара буйың зифа. Киюгенә искә төшмәй. Тал кебек бәгеләсең, Алар кебек бәгеләсең, көмешен өзеләсең. Шагыйрә җиңде инде монда. Шар. Шар дигән. Эй, җир шары бераз әкрен әйлән. Менә икенче җиңүче сез буласыз. Жимеш. Җимеш. Бірсі алма, бірсі Кыргыз җимешләр кирәк. Җимешләр күбәя башлады. Ут. Шәмдә. Гөлҗамал бар иде. Гөлҗамал, әйе. Балык. Алтын балык. Саад абының жыры бар. Су өстендә балык. Ике йөрәк бергә типсә. Таң атқанына сизенеп. Чыршы. Чыршы без сине сагынып кеттек юлы. Син тагын да матуррак бизәгәнсең бу юлы. Bizim yaşaktағы жырлары. Рәхмәт бик. Алайса бүләкне минегә бирәм зур чыкты инде. Килеп аласың Әминә? Юк. Әминә. Әминә бар бала. Сиңа яңа ел бүләге. Менә кызыбыз да безнең әйе. Мисаллар китерді.
Бу бәйгенең жюри рәисе Сағит абый Хабибуллин иде. Сағит абый, ул җыр кемгәдер ошарга мөмкин, ошамаска мөмкин. Менә ничек сайладыгыз сез? Менә нинди критерий буенча беренче чиратта менә 5 җырны сайлап алдыгыз сез име? Авыр булдымы? Дөресен әйткәндә, мин теге күңелем һаман балачак кебек. Менә мин күңелем гел яшь. Чыннан да, әле мин үземнең улы яшьтә булсам да, менә студентлар белән, мин алар белән теге дәрестән соң гел уйныйбыз, күңел ачабыз дигәндәй, шуңа күрә мин балалар җырын бик яратып җырлыйм. Әле тигәнәкне һаман җырлап йөрим мин. Аннарсы миңа песи дигән җыр бик ошады. Аннарсы теге телефон җыры инде, ансы инде менә. Шуңа күрә без бит аннарсы мин генә түгел, анда безнең жюри әгъзалары бик күп кеше булды. Шуңа күрә Әмма сез соңгы сүзне әйтүче кеше сез бит жюри рәисе. шулай да без Бәхәсләр чыктымы сездә? бәхәсләр булмады. Бер тавыштан сайладык дисәң дә була. Анда шунсы гына бик теге һаман да менә йөрәкне әрни бишәү генә булганга бөтенесе дә ошады. Менә хәзер мин монда бу тапшыруга килер алдыннан күз алдына карап чыктым, бөтен анда бит 40-тан 50-гә якын җыр. Менә дөресен әйткәндә бөтенесе дә алар яхшы җырлар. Ан барсында балалар җырларга мөмкин. Анда теге начар җыр булмады. Менә алдан бардымы мондый бәйгеләр, менә конкурслар үткәне барды, менә Риф абый, менә ничектер балалар өчен махсус алдан ничек язылар, заказ бирәләр идеме ул гомумән? Установка бик дөрес булды, чөнки менә композиторларга эшләтергә кирәк, шагыйрьләргә дә шулай кирәк, җырчыларга да. Менә конкрет әйтәсең икән, шундый кирәк, шундый җыр кирәк дип, шундый кеше эшли башлый. Идея кирәк эме? Идея кирәк. Әгәр дә каядыр тегеннән генә эчеп төшсен инде шундый җырды алай булмый. Монда кеше эшли башлый, эшләгәч, димәк, анарга инде вознаграждение була. Ул бит инде кеше бит инде. Менә бундай очракта инде чын мәгънәсендә кеше эшли, тырыша, эзләнә, инде яңалык эзли. Уйлана башлыймы? Бу әйтмәгәнне әйтергә тырыша. Менә шуңа күрә мин уйлыйм, бу әйберне сез кабатлагыз. Без тагын да матуррак язырбыз. Менә минем бер тәклиф бар, бәлки шушы җырларны аерым бер җыентык итеп ноталары белән бәлки чыгарга да кирәктер. Аны таратырга балалар бакчаларына, балалар мәктәпенә. Шулай, дөрес. Журналларда чыкты, менә Салават күперендә чыгынгырауда чыктылар. Җыен, ну югала газета булгач. Менә бу теге дәреслек формасы. Җыентык булып. Шулай сөйләп китте менә балалар конкурсы булды дип, кая нотларын табырга дип, менә ничә кеше шулай сораганы булды. Чыннан да. Бигрәк тә балалар менә җырлыйсы килә, репертуар юк. Бирәк шундый заманча бит аны бүгенге көнгә турында. Һәм менә хәзер караячак клипта ул бүгенге заманга бик туры килә торган "Кирәк миңа телефон" дип атала. Раиф Мөхәммәд Рәхимов кие, Сәкинә Харулина сүзләре, Шамил Савдилов башкара. Җәймә кышны әни мине урамга куан, ташлады телефоныңны сафка васуан. Аңа әти дә кушуа, аннары бабай, хәтта түзми өреп баба эдвә сарбай. Әмин коман телефонда челтерне иңлим, киңәшемдә ярдәмшемдә телефон минем. Әмин коман телефонда челтерне иңлим, киңәшемдә ярдәмшемдә телефон минем. Башкара белмим, кая бара замана дигәне көенем. Урамга чык дип кабатлый торгач гөлгенем. Тәки мине җиңделәр бит мөмкин мин бердәм. Рәхәт икән дуслар белән уйнавы бергә. Шуңа да мин телефонда хәзер бик сирәк. Виртуальлар түгел миңа шан дуслар кирәк. Шуңа да мин телефонда хәзер бик сирәк. Виртуальлар түгел миңа шан дуслар кирәк. Шан дуслар кирәк. Менә хәзерге вакытта балалар өчен иң кадерле бүләк, иң теләгән нәрсә ул телефон инде һәр бала өчен, әйме? Менә сезнең балачакта сезнең өчен телефон урынында нәрсә иде менә? Телефон дәрәҗәсендә нәрсә сезнең өчен шундый зур бүләк була алыр иде? Мәсәлән, Гөлнара сезнең өчен. Мин телефон дигәннән, мин алай дип әйтмәсем, ике хыялым бар тормышта. Микрофон тотып
карап җырлау. Һәм икенчесе телефонный трубканы алып, алло дип беркемгә җыеп сөйләшеп алырга. Хыялым тормышка ашты дип уйлыйм. Яши. Ә сезнең Рәхимә ханым нәрсә иде менә сезнең балачакта? Ул инде ничектер хыял юк иде кебек, беләсез, без толымсыз булганмы, менә безгә әти-әниләр нәрсә бирәләр, без шуңа шундый канәгать итек. Ә инде яңа елдагы бүләк, ул менә шул пакеттагы бүләк, ул безнең өчен бик зур бүләк иде. Андагы мандарин исләре менә элеккеге исләр юк, ул конфет, мандарин исләре. Кичкенә чакта бик укырга ярата торган. Яхшы элек бит яхшы китапны табып булмыйдыр кибиттә. Аны бит язылырга кирәк, чираттырга кирәк. Бик кызыклы китаплар али библиотекадан алып булмый, кайчакта чираттырасың. Шундый теге Шерлок Холмсларында, Абу Галисина, аларны табу кыйын. Шуңа күрә без теге төнне укый торган идек. Әти-әни зат инде дип шундый. Ул безгә менә телефонны, хәзерге телефон кебек була. Аерылып булмый торган иде нәрсә шундый. Ул миңа аның бик күп файдасы булды. Мотоциклдар, велосипед шундый. Юк, мин сорадым гармон. Икенче класста гармон. Аннан кичкенәрәк вакытта менә шундый әйләндерә торган патефон бар иде. Менә шулай. Әле улына да түгел, аны актарып карыйм, нәрсә уйный икән анда дип. Тавышы каян чыга икән? Тавышы каян чыга икән дип. Безнең заман шулай иде, ничә дәсең. Инсаф, әсі менә кичкенә вакытта нәрсә көтәң? Телефон чыккан иде инде синең бала вакытта. Телефонда шулай ук инде телефон теләйдеңме син? Юктыр, Дәүтинең итальяны бар иде. Һәм үземнең итальян булсын дип зур хыялым бар иде минем. Зур хыялым бар иде, Аллага шөкер чинга ашты. Мин бик шат булдым, миңа итальян бүләк иткәч. Бәлки без ялгышабыздыр балалар гел телефонда, уеннар уйнамый дип бәлки алай түгелдер. Ул Миләүшә синең? Минем хыялым бар иде, миңа синтезатор алсыннар иде. Мин бик ярата идем уйнарга. Күршеләрдә күрә идем дә аны, һәм өйрәнә идем ниндидер көйләрне. Һәм иде булсын иде дип хыялланган идем. Һәм Аллага шөкер, бу да хыялым өчен ашты. Сезнең шундый музыкаль хыяллар, монда музыкаль кешеләр җыелган безнең монда студияда. Мин Кыш бабайга хат яздым. Косметичка белән айфон. Айфон әтигә дидең бит әле син. Косметичка гына түгел, косметикадан әлбәттә эчендә булырга тиеш, әйме? Менә. Женское начало сразу күренеп тора. Артистка матур булырга кадәр кирәк бит косметикасы булмый, сәхнәгә чыккан вакытта. Кайгырткан әле, әтисенә бит телефон. Хәзер менә Инсаф белән Миләүшә башкарган җырны тыңлыйбыз. Лилия Таһирова көе, Гөлсә Баталова сүзләре бер генә дип атала. Шундый матурлар, инсаф шундый рәхәтләнеп очтыгыз, клипта төшү чынлап та шулай без күргәнчә рәхәт булдымы? Ничек бүләк булды сезнең бу съемкалар? Съемкалар андагы хисләр, ул әйтеп бетергесез, мин аны онытмамын. Очкычта бераз куркыныч шәхсән минем өчен чырга. Андагы теге виражлар, ул истә бик калды, бик истәлекле. Бу төшүрү булды, һәм клипы да чыннан да бик матур булды, миңа бик ошады. Бездә шарык андый нәрсә. Бездә шулай бик андый клип калдым әле, шасы иде. Мин әйтәсем килә бик зур рәхмәтләремне Шаян ТВ һәм ТНВ каналына.
Безнең президентыбызга Рөстәм Нургали улы Миннихановка, чөнки бу бик зур бәхет минем өчен, башка катнашучылар өчен, чөнки клипны, җырны бөтен кешегә бүләк итмиләр. Бу әйберне безгә бушка ясадылар. Шул самолетта учуда ул бик зур шатлык. Минем дә әйтәсем килә, чыннан да бу зур мөмкинлек безнең өчен. Без бит инде иҗатка тартылабыз. Үзебез дә һәм бу бәхетле балачак дип уйлыйм. Рәхимә ханым, әмнә сез моңа кадәр җыр язып караганыгыз бар идеме? Минем берничә җырым бар иде. Менә бу очракта композитор Алсу Салихова, беләсезме, минем яңа килде, ул әйтә, Казан турында җыр сүзләре кирәк иде. Менә Риф әфәнде әйтеп китте бит, кай вакытта заказ белән дә, шигырьләр дә һәм музыка да языла. Менә безнең шундый очрак булды. Мин сүзләрен яздым һәм инде ул музыкасын язган һәм менә шундый патриотик характердагы җыр килеп чыккан. Чынлап та, гомумән сәнгать ул тәрбияви булырга тиеш бит, һәм аның тематикасы да төрле булырга тиеш. Шуңа күрә менә бу җырда ничектер Татарстан үзебезнең баш калабыз өчен горурлык хисләре уята һәм минемчә мондай җырларда балалар репертуарында булырга тиештер дип саныйм. Рәхмәт сезгә бик зур. Хәзер инде клипны карыйбыз. Милләтләр белән туганлашып, бердәм булып яши халкыбыз. Үрләр ялап үсә башкалабыз, үсә Казан туган йортыбыз. Saklый халкым данлый тарихым, и Казаным татар халкы өчен. Син бит мәгърур гүзәл баш кала. Казан, Казан, кол шәрифтән яңгырый язан туганлашып, яши синең халкым Казан, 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 данлый сине халкым Казан. Безнең арабызда Наиля Закирова, ул Шушаян ТВда шушы балачак җыры конкурсы өчен җаваплы кеше. Наиля, менә мондый конкурсны гомумән оештыру идеясе, мондый яхшы идея кемнең башына килде ул? Һәм аннан соң менә клипларны күрдек бит инде, шундый матур клиплар, аларны кемнәр төшерде? Сөйләле безгә. Идея ничек килде? Хәзерге вакытта татар җырлар бик аз балалар өчен. Шуңа күрә менә шундый идея килде, ул инде Шаян ТВ белән бергә бездә эшләргә. Татарстан Дәүләт Советының Мәгариф, Мәдәни фән һәм милли мәсьәләләр комитеты рәисе Айрат Зарипов тәкъдим белән инде һәм инде безнең Татарстан Республиканың президенты Рөстәм Минниханов хуплап алды шуны һәм менә аның ярдәме белән шул балалар бәйгесе чыкты, балачак җыры бәйгесе. Ә клипларны кем төшерде? Клипларны инде безнең яшь командабыз әйтсәк булай, Шаян ТВның хезмәткәрләре, бөтенебез дә бергә шуны уйладык, эшләдек. Менә шундый матур заманча клиплар булсын дип тырыштык инде. Конкурс менә узып китте, нинди тәэсирләр, нинди хисләр калды. Мин теге горурланам үзебезнең менә безнең халкыбызга. Нинди күп талантлы композиторлар барлыгы белдек. Нинди талантлы шагыйрәләр. Нинди талантлы балаларыбыз бар икән. Ничә бала җырлады, берсеннән берсе яхшы. Димәк, менә безнең әле киләчәгебез яхшы, балалар сәнгате югалмаган, талантлы халкыбызга менә рәхмәт әйтәс килә шушы оештыручыларга бигрәк тә. Әгәр дә ул булмаса, менә без әле шул исемнәрне белмәй дә калыр идек бит, шулай бит. Шуңа күрә бу бәйгене дәвам итәргә кирәк. Һәм җырларны пропагандаларга алар теге конкурс узды да теге кайдыр кичтә ятмасыннар иде. Менә бер тәкъдим әйткән инде җыентык итеп чыгарга. Аны күбрәк эстрадада, телевидениедә яңгырасын, концертларда яңа исемнәр ашу менә бит барлау. Ул бит сезнең төп максатыгызга ирештегез.
Шуңа күрә рәхмәт итәсе килә яшасын балачак җыры конкурсы. Балачак җырына багышланган калеп тапшыру ахырына якынлашты. Сезгә килгәнегез өчен, иҗатыгыз өчен рәхмәт сезгә. Иҗатыгыз өзелмәсен һәм балачактың җыры да өзелмәсен дип бүгенге тапшыруны тәмамлыйбыз. Хушыгыз. Рәхмәт.